Осталык дәресләренең чираттагысын дәвам итәбез. Бүген без аны Гаяз Исхакыйның Кәҗүл Читек хикәясенә багышларбыз. Гаяз Исхакый Кәҗүл Читек хикәясен 1916 елда яза һәм аны Аң журналында бастырып та чыгара. Ул кыска гына хикәя һәм Гаяз Исхакый тәнкыйди реализм тарафдары буларак, шушы юнәлешнең бер вәкиле буларак, Кәҗүл Читек хикәясен дә шушы тәнкыйди реализм кысаларында иҗат иткән. Хикәянең үзенә килик. Минем әти бүген Казаннан кайта. Улмы? Ул миңа саплы калач китерә. Аннары миңа читек китерә. Өр-яңа читек. Аның саурысы синең апаңның намазлык чигә торган үрнәге кебек чәчәкле була. Аның олтаны Болгар олтаны, кырыеннан киселгән, ярып ук киселгән. Үзе кып-кызыл төсле. Кура җиләге төсле кызыл түгел, зияб төсле кызыл. Аның балтыры шадраланып тора. Шем-кара. Минем әти кәҗүл читек китерә. Иртәгә гаеткә мин кәҗүл читек киеп барам. Беләмсе, Миңгали, минем читекнең балтырының очы кып-кызыл иттереп тар сәхтиян тоткан була. Ул әнинеке кебек түгәрәкләнеп беткән булмый, тип-тигез киселгән була. Ул әкертен генә шыгырдый, солдаттан кайткан фәхри малаеның итеге шыгырдаган кебек түгел. Шыгыр-шыгыр шыгырдый. Безнең әни иртәгә бәйрәм ашы пешерә. Әйдә, тизрәк чабыйк. Көтү тиз керсен иде дә, сыерларны тиз табып кайтсак иде. Әйеме, Миңнегали? Миңа иртәгә гаеткә киеп барырга әби чапан тегә. Минем чапан җем-җем итеп тора. Әби әйтә, мондый чапанны Бохар падишасының уллыгына киядер ди. Саранҗы ди. Ул әле өр-яңа, өр-яңа. Әби әйтә, саранҗы искерми ди. Һәм менә шушылай итеп хикәя 12 бит дәвамында менә мондый кәгазьдә ул дәвам итә. Хикәянең үзенә килгәндә, ул безгә бүгенге көндә 2 аспекттан кызыклы. Беренчедән, ул этнографик моментлары белән укучыны җәлеп итә. Менә мин укыган үзектә генә дә анда берничә сүз очрый. Бүген без аларны кулланмыйбыз. Кулланмагач аңламыйбыз. Менә мин аларның кайберләрен шушында аңлатып китәргә телим. Беренчедән, саплы калач. Нәрсә ул саплы калач? Менә безнең телдә кызыл билле прәннек дигән сүзләр бар иде. Һәм менә саплы калач та элек 20нче йөз башында ул Россия халыклары арасында очрый торган тәмле күмәчләрнең берсе. Ул саплы калач узган гасыр башына кадәр Россиядә пешерелә торган саплы күмәч булган һәм русларның шундый дойти до ручки дигән әйтеме бар. Шул әйтем менә шушы саплы калачка әйтелгән дә инде. Шуннан килеп чыккан. Чөнки калачларны элек шулай итеп пешергәннәр, аның күмәч үзе һәм саплы итеп эшләгәннәр дә менә шушы сабыннан тотып ашый торган булганнар. Ул күрәсең инде 20нче йөз башында гигиена таләпләрен үтәү өчен аның күмәчен ашаганнар, сабын инде калдыра торган булганнар һәм аның шушы сабында ашаган кешеләр, алар инде үзләре фәкыйрь ярлы кешеләр саналган. Шуңа күрә дойти до ручки дигән әйбер ул фәкыйрьлеккә барып җитү дигән сүз. Һәм менә бу әсәрдә дә, Кәҗүл Читектә дә менә шундый саплы калач турында сүз бара. Һәм саурысы читек турында сөйләп киттек бит инде. Беренчедән, Кәҗүл Читек. Кәҗүл ул шулай ук кәҗә терисеннән эшләнгән күн. Һәм Адлер Тимергалинең менә монда аның милләт сүзлеге бар. Һәм менә бик күп монда очраган бик күп шушы сүзләр, алар Адлер Тимергалинең милләт сүзлегендә табарга була аларның мәгънәләрен. Шул исәптән Кәҗүл Читекне дә. Кәҗүл Читек, ягъни ул козёл дигән сүздән алынган һәм кәҗә терисеннән эшләнгән инде шундый затлы читек дип әйтергә кирәк. Сауры шулай ук күн эшләнмәләренә кагылышлы сүз. Ат, сыер, сарык, кәҗә кебек хайваннарның янбаш терисеннән эшләнгән күн. Һәм дә шулай ук алга таба китә. Болгар олтаны ди, менә аның олтаны Болгар олтаны. Болгар олтаны ул элек болгарлар тарафыннан сыер, үгез терисен эшкәртеп ясалган ныкча олтан. Ләкин кәҗә терисеннән дә эшләнгән булырга мөмкин һәм аны Болгарый дип атаганнар. Без бу төшенчәләрне Гаяз Исхакыйда гына түгел, башка 20нче йөз башы әдипләрендә дә еш күрәбез. Хәтта Лев Толстойның «Война и мир» әсәрендә Андрей Болконский да менә шушындый Болгарый
сәхтиян читектен булуы турында язылган. Аны татар читеге дип, татарские сапоги дип атый Лев Толстой. Һәм дә тагын алга таба безгә аңлашылмый торган зияб төсле ди. Ул зияблек дигән сүз шулай ук һәм кызыл төсне аңлатыр өчен, кызыл төснең ни дәрәҗәдә җете булуын аңлатыр өчен инде кызыл түш кошының түшендәге кызыл төсне кебек кызылны аңлата торган сүз. Һәм сәхтиян шулай ук ул фарсы сүзеннән кергән сүз. Сәхтиян ныкча мәгънәсендә кулланыла. Күбесенчә кәҗә бәрәне тиресеннән эшләнгән нәфис, йомшак күн сафьян дигән. Һәм сарык тиресеннән эшләнгәннәр эшләргә дә мөмкиннәр аны. Шул ук вакытта намаз читеге дип тә, мәсих читеге дип тә йөртелгән. Ягъни мәсих инде ул тәһарәт алуның сусыз гына алу ысулы. Монда менә андый сүзләр бик күп очрый. Һәм тагын бер сүз ул да булса, монда чапан турында әйткәндә, ул менә минем саранҗы чапаным ди. Ягъни ул ди Бохар падишасының углы гына кия торган саранҗы чапан турында сүз бара. Ягъни ул нинди чапан булырга тиеш? Әгәр ул Бохар падишасының углы гына кия торган. Ягъни бу шулай ук сарҗа дигән, саржа дип тә әйтәләр. Сарҗа дигән шундый тукыма төре. Аның инде җепләре тукылганда, бер җеп күчә барып, аның бизәге тукыма рәвеше ул диагональ рәвештә бара җепләр. Һәм без бүгенге көндә менә деним, джинслар деним тукымасыннан тегелә бит инде. Менә шундый ук типта тегелгән. Ал ефәктән дә булырга мөмкин, ул шулай ук мамыктан да булырга мөмкин. Менә без бүген кия торган джинслар инде шушы ук сарынҗы ысулы белән эшләнгән тукымадан тегелгән. Һәм менә шушындый этнографик яктан караганда да кәҗүл читек хикәясе ул менә бу Мәхтүм Әхмәдулла исемле бит инде баш герой. Ул үзенең хыялындагы иң бай, иң затлы, лук дип әйтәбез инде, образны күз алдына китереп, мактанып сөйли. 20нче йөз башында күрәсең, мәхдүмнәр өчен менә шушылай киенү иң кыйммәтле читек, кәҗүл читек киеп, сарынҗы чапан киеп, аннары соң чалма урап, хушбуй сибеп, гает намазына бару, ул инде аның статусын күрсәтә, билгели торган иң зур бер билге санала торган булган инде күрәсең. Һәм менә шушы Гаяз Исхакый менә мондый этнографик моментлар белән безгә 20нче йөз башындагы үсмерләрнең, балаларның хыялларын бик төгәл детальләрдә китереп җиткерә алган. Һәм әйтүләренчә, Гаяз Исхакыйның менә бу образны алу ул аның әтисе Гыйләҗетдин хәзрәт образыннан алынган дип әйтәләр. Ул күрәсең нәкъ шулай киенеп йөри торган булган һәм моны безгә Чистайның Яуширмә авылында урнашкан Исхакый музеенда әйттеләр. Анда менә шундый манекен бар, шушындый ук кәҗүл читек тора. Һәм Исхакый өчен булар берсе дә ят әйберләр булмаган. Инде кәҗүл читекнең идея эстетик эчтәлегенә килсәк, бу кәҗүл читек шулай ук безнең өчен бүген актуаль әйбер, чөнки без менә бүген шулай ук брендлар дип саташкан буын. Ягъни безнең балалар, яшь буын, алар чыннан да кулланучылык җәмгыятендә, консюмеризм дип атыйлар бит инде аны. Алар брендлар белән киенергә яраталар, брендлардан төрле хушбуй турында сөйләшкәндә дә, һәр төрле киемнең детальләре турында сөйләшкәндә дә һәрвакыт брендларны әйтеп сөйләшәләр. Идея эстетик ягына килик инде хәзер. Мин алда ук әйтеп киттем, Гаяз Исхакый әсәрне тәнкыйди реализм юнәлешендә язган дип. Ләкин ул бу әсәрне язганда ул куллана аң агышы техникасын, алымын куллана. Аң агышы ул модернистик әдәбиятка хас алым. 20нче йөз башында киң таралган була. Беренче тапкыр бу ысулны әлегә баягы минем яраткан язучым, Ирланд язучысы Джеймс Джойс куллана үзенең Улисс романында.
аны кулланылышка 1890 елда Америка психологы Уильям Джеймс кертеп җибәрә. Әдәбиятта бу ысулны бик яратып куллана башлыйлар, чөнки модернистик әдәбият ул традицион әдәби алымнарында бөтенләй үзгә алымнар куллана, техникалар куллана башлый, структурасын үзгәртә әдәби әсәрнең. Һәм уң агышы да шулай ук алым буларак, техника буларак ул традицион хикәяләү структурасын бөтенләй яңа баштан кора. Анда вакыт агышы үзгәрә. Шулай ук антитеза, симметрия, параллелизм кебек һәм хисләрне көчәйтү, хисләрне градация формасында көчәйтү кулланыла. Шул ук вакытта аң агышы ул менә бер-берсенә логик яктан бәйләнмәгән җөмләләрне бер-бер артлы куллануга да китерә һәм ул геройның эчке халәте ничек бар шулай тасвирлап бирү өчен бик кирәк. Менә без Кәҗүл читек хикәясендә, менә мин укып киткән өзүктә генә дә, менә минем әти кәҗүл читек китерә ди беренче җөмлә. Ә икенче җөмләдә иртәгә гаеткә мин кәҗүл читек киеп барам ди. Өченчесендә беләмсең Миңнегали ди. Һәм дүртенчесендә безнең әни иртәгә бәйрәм ашы пешерә. Әйдә сыерларны тизрәк табып кайтыйк. Ягъни бер-берсенә логик яктан бөтенләй бәйләнмәгән, ләкин шул ук вакытта без инде геройның аң агышының процессында бу атмосфераны бөтенләе белән менә бу Әхмәдулла исемле баш герой нинди ситуациядә икәнне, нинди халәттә икәнне бик яхшы тоемлыйбыз. Һәм Гаяз Исхакый аң агышы алымын менә шулай итеп татар әдәбиятына беренчеләрдән булып кертеп җибәрә. Ул бүген безгә шундый гадәти тоелырга мөмкин. Чөнки без аңа ияләшкән, без аны укып үскән, без шуның белән формалашкан. Ә 20нче йөз башында гомумән баланың эчке халәтен бирү ул бик зур яңалык була. Моңа кадәр 1900 ялгышмасам 1914 елда, 1914 елда Фатих Әмирхан Нәҗип хикәясен яза. 1916 елда дип әйттек бит инде Кәҗүл читекне. Нәҗип хикәясендә шулай ук баланың эчке халәте, эчке хисләре бирелгән иде. Кәҗүл читектә инде бөтенләй без аның күңелендә нинди аң агышы аша, нинди хисләрнең үзгәрешен күрәбез, аларның бер-бер артлы алмашуын. Монда бит инде без хис ничек үзгәрә. Башта ул Әхмәдулла шундый шатлыклы, могҗиза көтү халәтендә яши. Менә бу кәҗүл читекне алып кайту ул аның инициациясе булырга тиеш. Ул могҗиза көтә. Чөнки ул мулла малае һәм аңа мәхтүм буларак беренче тапкыр чапан киеп, чалма чалып, кәҗүл читек киеп мәчеткә баруы ул аның статусын бөтенләй башкага үзгәртү дигән сүз. Бу аның өчен бер ритуал мәгънәсенә ия, шундый функцияга ия. Менә бу ритуалны үтәргә әзер ул. Ул аны көтә, ул аны могҗизага тиң күреп көтә. Беренче тапкыр аның менә бу могҗиза булмый калу ихтималы шушы көтү кайтып сыерларны алып кайтуга, анда ул беренче тапкыр аңа әйтәләр, менә өлгерми калган бит әле ди. Ләкин аның өмете алай гына сүнәрлек түгел. Аның бу өметен өлкәннәр дә җимерәселәре килми. Юк, без сиңа кәҗүл читекне булдырабыз, борчылма диләр. Һәм менә бу хис аны Рабига, аның сеңлесе Рабига аңа менә алып кайтканнар, Әхмәдулланыкы өлгерми калган. Ләкин бу хис, өмет хисе аның менә бу алда торган шатлык хисен менә бу кәҗүл читекнең әле өлгермәве генә җимерә алмый. Һәм өлкәннәр дә моны җимерелүгә юл куймыйлар. Шулай итеп алар әсәрдә менә бу хис градация белән үсә һәм гает намазында иң югары ноктасына җитә. Һәм могҗиза булмый кала. Менә ни дәрәҗәдә могҗиза хисен көтү, менә бу халәт ни дәрәҗәдә киеренкеләнгән булса, шундый ук дәрәҗәдә пропорциональ рәвештә безнең Әхмәдулла алдана. Моның белән Гаяз Исхакый нәрсә әйтергә телисең дигән менә шундый бер сорау туа. Ни өчен безгә бу малайның алдануын ул бит инде нәкъ менә рөкүх вакытында аның артында пыш-пыш киләләр. Аннан соң аның чапанының
Шапанының итәгеннән тарталар, чалмасын тартып сүтәләр, аны мыскыллыйлар, әнисенең читеген кигән, әбисенең кәвешен кигән. Ягъни ул тешләп кача аларны, йөгереп кайтып бара һәм аны әбисе «Гает мөбарәк булсын, улым» дип каршылауга ул кычкырып елап җибәрә. Ягъни әсәр башындагы менә бу зур, дөньяга сыймастай зур шатлык, дөньяга сыймастай зур хәсрәт, алдану белән алышынып куя. Бу әсәрдә хисләрнең күчеше аша Гаяз Исхакый безгә өлкәннәрнең һәм балалар арасындагы, өлкәннәр белән балалар арасындагы менә бу аңлашылмаучылыкның нинди, хәтта ул изге ялган булган очракта да балага йогынтысын күрсәтергә тели. Менә 20-нче йөз башына кабат кайтыйк. 11-нче елда, 1911 елда Гаяз Исхакый 200 елдан соң инкыйраз дигән әсәрен яза. 200 елдан соң инкыйраз әсәре ул антиутопия. Шушы әсәрендә Гаяз Исхакый татар милләтенең эсхатологик мифын формалаштырып бирә. Без 200 елдан соң бетәчәкбез, безгә инкыйраз булачак ди. 16-нчы елда ул кәҗүл читтектә шушы фикерне дәвам итә һәм аның бетүенең сәбәпләрен уйлаганда, киләчәк буынны алдауның нәтиҗәләре менә мондый була. Вакытында баланы дөресен әйтеп, аны шушы өметләр белән алдамаска кирәк дигән фикерне җиткерергә тели. 20-нче йөз башы. Әлеге дә баягы менә муллалар. Алар аерым сословие түгел ул вакытта. Мулла ул бары тик укымышлылар, руханилар һәм ул милли элитага керә. Алар ул вакытта үзләрен икенче бер гади крестьян халкыннан бер башка өстен, ике башка өстен икәнлекләрен беләләр һәм моны балалар да күреп үсә. Ул ни өчен менә Әхмәдулла нәкъ әтисе, әнисе кебек, нәкъ менә мулла әтисе кебек һәм абыйсы кебек кыяфәттә булырга тели. Чөнки аның тизрәк үсәсе килә һәм нәкъ шундый ук итеп йөрисе килә. Чалма, чапан киеп, кәҗүл читек киеп, гаеткә барып, бөтенесеннән өстен булып йөрисе килә аның. Мондый әйберләрне Гаяз Исхакый тәнкыйди реализм аша тәнкыйтьли. Моны Гаяз Исхакый гына түгел, ул вакытта башка әдипләр дә тәнкыйтьли. Менә мәсәлән, Фатих Әмирханның үзенең тәрҗемәи хәленә тукталып китик. Ул үзенең тәрҗемәи хәлендә шундый кызыклы итеп, менә болай итеп тасвирлый мулла малайларының ничек итеп башкалардан аерылып торуын, өстен булуын. Мин мулла баласы булганга бик кечкенәдән үк муллалык дәрәҗәсенең пәйгамбәр вә сахабәлектән кала иң зур дәрәҗә икәнен бик яхшы төшенә идем. Акрын кыланышларым белән муллалыкка хәзерләнә башладым. Әтинең иске бик әсәп казакиен сүттереп, үземә бер чапан тектерттем. Аның ук иске чалмасыннан кистертереп, үз гәүдәмә мөнасип зурлыкта бер чалма хәзерләттердем. Һәм әнинең иске зонтигының сабын суырып алып, үземә намаз таягы итеп тота башладым. Ягъни бәләкәй генә балага дәрсәгә инде ул таяк. Мин шулай итеп намазга йөрим дә йөрим, ә мәхәлләмезнең сакаллы сабыйлары мине кечкенә клоун дип йөрисе урынына нәни мулла дип йөриләр. Ягъни ул менә шундый теге юмор аша бу әйберләрнең көлке икәнен әйтеп бирә. Шулай ук Фатих Әмирхан да. Һәм Исхакый да менә шушы малайның көлкегә калуын, аның нинди теге ул аның өчен чыннан да дөнья беткәнгә тиң фаҗига малай өчен. Чөнки ул аны шундый итеп көтте. Һәм ул шундый ук итеп алданды. Бу фаҗигага тиң аның өчен. Фатих Әмирхан менә үзенең тәрҗемәи хәленнән шушылай итеп көлсә, Гаяз Исхакый 20-нче йөз башында татарларның милли элитасы булырга тиешле кешеләрнең менә шундый тышкы кыяфәткә күбрәк игътибар биреп, эчке рухи менә бу хәтта гает
намазының да рухи ягына азрак игътибар ителүенә тәнкыйть күзеге аша карый һәм моны менә модернистик алым кулланып, аң агышы аша. Менә мин сезгә күрсәтеп бирәм, көзгедәге кебек, сез аны карагыз да үзегез өчен нәтиҗә ясагыз дип, менә шундый тәнкыйди реализм әсәре тудыра. Һәм бу әсәрне әлбәттә безгә укырга кирәк. Яңадан бүгенге көн күзлегеннән, ул инде бүген дә безнең өчен бик актуаль. Әйткәнемчә, беренчедән шушы этнографик яктан, икенчедән, ул үзенең идея эстетик эчтәлеге белән безне һаман да кисәтеп тора.